Венера апа, сәлем. Сәлем. Ничек хәлләрегез? Evet. Менә татар җырчыларының урысча җырлауынан ничек карыйсыз? Яхшы карыйм, оңай карыйм. Җырларга тиеш татар җырчылары урысча да һәм төрле милләт телләрендә дә шашы. Шунда бик нык бәялый, аңлый безнең тамашачы. Акцент белән җырласалар. Әлбәттә, акцент үстендә эшләргә кирәк. Менә ничә яшькә кадәр җырларга җыенасыз? Авыр сорау. Ничек тавыш яңгыраганчы инде. Репертуарыгыздагы иң уңышлы җыр. Минем гомумән җырларым бик күп. Бүген көн кадагына туры килә торган җиңү килә дигән җыры. Ничек инде туй күлмәге? Менә бүген генә туй күлмәген җырлап кайттым әле. Туй күлмәге әлбәттә иң уңышлы һәм мине халыкка таныткан җырларның берсе. Әгәр дә профессор булып эшләсәгез генә акча җитер дип уйлыйсызмы? Профессорлар акча җитми. Чөнки профессорларны тиешле дәрәҗәдә бәяләмиләр. Россиянең халык артисты йөрткән Рәсәй артистларына пенсияларына өстәмә 30 мең түлиләр. Бездә андый хәл юк. Мин бик теләр идем республикада шушы законны кертсәләр. Сез яраткан 3 топ артист. Бик күп бит. Мин үземнең шәкертләремне яратам. Профессионал җырчыларны мин хөрмәт итәм, яратам. Инде җырлый белмәгәннәрне мин укырга чакырам. Тамашачы бүләк иткән иң истәлекле бүләк. Юбилейда миңа ат бүләк иткәннәре Менә булды. бит. Машина бүләк иткәннәре булды. Әйдәгез, булды бит инде. Ике генә сорау. Табышмак кына әйтим инде. Миңа җавабын мин әйтмим алайса. Давай, атыңгыч. Ну мин берсен әйткән юк ди җавапларын. Яра, минем яшьтәге артистларга әйтергә була. Алга, артка селкетә, күңелләрне җилкетә. Алга, артка. Күңелләр. Качели. Молодцы. Ай, конечно.